Гаджетлар баланың сәламәтлегендә тайпылышлар тудыра ди табиблар. Баланың күз күреме начарая, психоэмоциональ үсеш тоткарлана. Гаиләдә һәрбер кеше үз гаджеты белән утырса, ул баланың, бәләкәй баланың туктата миңнең развитиесен. Менә русчалашта да әйтәм. Подросткларның холкын үзгәртә, туктата, белгәннәрен югалталар. Аннары андагы мультфильмнарында карасак, үзебездә күрәбез бит инде. Реальный дөньядан югала бала. Балаларга гаджетлардан бөтенләй файдаланырга киңәш ителми. Бу экранда бер яктырып, бер караңгыланып китүче вак сурәтләрнең баланың күзе формалашуы бозуы белән бәйле. Моннан тыш алар әле өлгереп җитмәгән нерв системасына да тискәре йогынты ясый. Занимация иткәндән, телефонда карагандан соң обязательно туктап, бала уйнап, ял итеп, күзне ял иттерергә тиеш. Һәрбер эш түгел, йөгерсәң аяк арый, күз белән эшләсәң күз арый. Бүгенге көндә бик күп беренче класска барган балаларда уже бар, элек мәктәп возрастында гына. Хәзер тугастан ук телефон биреп уйнаткас, артты билсәрбез. Без бәләкәй чагында бернинди дә телефоннар, гаджетлар юк иде бит инде. Безнең шуның эчендә инде күзләребез бик сәламәт булгандыр. Хәзер инде күрәбез менә урамда инде кичкенә генә балалар күзлек киеп йөриләр. Инде балалар бакчасында да инде уже күзлек кияләр. Шуңа инде бу инде бигрәк тә инде әтиәниләрнең гаебе дип уйлыйм. Аларга инде телефоннарны бирмәскә, биргән чиракта да инде аның инде ничәдер минут икәнен исәптә тотарга кирәк. Көн дәвамында гаджет карап утырган бала чын аралашуның нәрсә икәнен оныта һәм баланың эмоциональ бәйләнеше бозыла. Сабый чакта балаларга дөньяны мөстәкыйль рәвештә өйрәнү, тотып карау, исен тәмен тату мөһим. Бала гомеренең беренче 3 елы үсеш өчен, бигрәк тә сөйләм өчен бик мөһим булуын әти-әниләр онытмасыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.